тиеш. Безнең Күйргәле районынан егетә башлай, рәхмәт. Алга барады эшләйек тә. Миңа нишләптер кәефем шәп үзгәрүсен теләрсең? Кемдер 2000 елда һәм һуңгарак туган, һайлаулар нимә өчен үткәрелә икән аңламыйм. Артаган Берминут. Элек балаларды я кәбефтә, я аист алып килгән дип алдайлар. Ә хәзерге вакытта Алиэкспресстан заказывает. Егерме ел эшләгән гинеколог. Шүлгән ташма биреһенә ингәндә бер дә аптырамаган. Алты бармаклы кыз буйдан балта менән уйнамай. Бүгін студенттары Хэллоуинга аграрный студенттары булып киенәләр. Аграр университетта бер билде шикелле. Учалар Евразия команда булды, хәзер Ритайым плюс. Яңарак вахташының балаһы тулды. Ләкин пропусканы да унуга бирмәделәр. Тагы бер шәйхтән. Акмай, харамай, бедекеләр армай дип кызларда яшьләргә әсәһе. Рәхмәт, Азамат. Рамадан менән осрашкан кызларның тыгыл көндәренә өстәп Рамадан айдары ла була. Күп алма ашаган кешеләр металлоискатель ашау да гамаясы. Береһе оянса, икенчеһе интеллектуаль булды. Әйдәгез, жюриялары кем төшә, кем төшкән? Евразия менән хушлашабыз. Евразия зур рәхмәт сезгә. Китек артабан яна ШакМак командасы. Өстә һавала бик кызык әйберләр була. Сорашкан атеист менән Ходай. Ул шаяртып. Ул беренче шаярту булды иде, икенче. Иң мощный беренче итеп куйды. Безнең яктарда шундай мәкаль бар. Быйманы яйын, берсеңде кышын әдер. Рәхмәт, Берминут. Башкорт сәрәкәйләре генә үзләрен мал дип тоя. Күп ашайдар, ашаган малда өмет бар. Yetmiş яшьлек стриптизерша күлмәгендә борын калса тапкан. Ритайым плюс. Бигрәк хитрый нотариус дип йөртәләр. Рәхмәт. Әсә имсәгә йөреп үскән бала үсеп иткән почетны даяр капитаннарга лайык булган. Рәхмәт, НоктаРу. Халыкайда булган хәлдән һуң нефтчеләр Харайының исеменә тап килә башлаган. Валиди, автономияны без пропипи. Зур рәхмәт. Так. Евразия командасы әйткәндә, безнең 0,6 балл менән китте. Әлегә ниндәй һөҙөмтәләр? Якташтар күйргәнеләр, киләһе конкурска әҙерләнә. Зур рәхмәт, ШакМактар. Якташтар дигән мәле ШакМактар дигән. ШакМактар дигән, аңладым. Берминут. Шәҗәрә байрамында егет уйламагандан шәҗәрәһен дәвам иткән. 20 ел эшләгән гинеколог тормыш мәгънәһен югалткан. Рәхмәт, Ритайым плюс. Аю мазохист умартага балартына
командаларда йөрмәй. Өйгә мейс калдырган эшсе, хожалары эштән кайткансы, ярты өйен сыгарып үткән. Берминут, гафу итегез, НоктаРу. Һәм Сирекей, Борис Моисеевтың канын һурыр алдынан ВИЧтың анализларын һорай. Чиполлино авылын асһа, авылынан кеше ете сыга. Dur рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, кемне калдырабыз дип безнең хушлаша. Ритайым менән НоктаРу берәр шаярту. Ритайым һәм НоктаРу берәр шаярту. Ялтыттыгыз, мин семьянан китәм дине бергә атайым. Һәм каршылагы уйнырма Уфага кирип китте. Нимә җавап итәһең, Азамат? Набережная Челны калаһы нимәләр менән дан тота? КамАЗдары менән һәм Бәдрәф кагыды менән. Күрүгезсә, андагы командалар кылтыс-кыз. НоктаРу, авылы. НоктаРу, күрешкәнгә тиклем. Әкәдә НоктаРу 0,2 мәрәләремен дедеңнән хушлашты, һәм бездә 2 КВН команда булды. 1 минут башлай. Статистик мәгълүмат. Наил Юнусов 1 ел эчендә 15,36 тапкыр сәлам биргән, 1 тапкыр хәйер. Мин бөтенләй белмәдем. Рәхмәт. Тагы берәү. Бөрьәндә аваз күп тибәгән. Безнең кызлар нормальный. Ритайым плюс. Күгәрсен һәйкәл өстенә асып барганда икеләнә. Икегә укыган егет атылып үлә алмай йөри. Сөнки уның бер колагына керә, икенчесенән сыга. Хөрмәтле жюри. Әйдәгез, дәвам итәйек. Тагы шаяртайык. Тагы берешәрме, икешәрме? Берәр. Берәр. Дөрес төзелмәгән һөнәр, хәбәрһез дип алган. Бушка. Ритайым плюс. Ахмад. Ак болыттар йөҙә зәңгәр күктә. Бал балы аяктар тыңлашмай. Һәм ниндәй белемдәр? Бұл конкурста Берминут командалары еңелсе. Котлайбыз. Ритайым плюс командалары 0,9 балл менән бездә хушлаша. Һәм инде безнең триатлон конкурсына шулай ук без балларны күрергә